Әғуду биллахи минеш-шейтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәрберчә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булсын. Аллаһ Тәгалә безне юктан бар итеп ризыкландыручы, туры юлга безне күндерүче, һәм ләки җәннәтләре белән бүләкләүче. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бездән разый булып, гыйбарәтләребезне кабул кылып, гөнаһларыбызны кечерә күрсен. Шулай ук һәрберчә салават шәрифләребез, сәламнәребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безгә аның шафагатын насыйп әйләсен, аның сөннәте юлы белән яшәүләребезне насыйп итсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген иншаллаһ инде безнең сөйләп китәсе сүзебез булыр. Ихласлык турында һәм бер-беребезгә ярдәмчеллек турында. Мөхтәрәм кардәшләр, сез инде беләсез шулай бит. Бу тормыш белән генә бөтен нәрсә бетми. Син ничек кенә бу дөньяда нәрсәдән генә курыксаң да, үзеңне ничек кенә акласаң да, барыбер Аллаһ Тәгалә каршына киләсе бар. Кемгә генә син бу дөньяда хезмәт итсәң дә, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәсе бар. Нинди генә байлыкларың булса да, төп байлыгың синең барыбер изгелекләр, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кылган ихлас гамәлләр. Башка берсе дә ул әйберләр байлык түгел. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу ислам динебезнең тормышның асыл нигезе булып санала. Хакыйкать. Урысча әйтсәк, реальность, шулай бит. Шушы хакыйкатьне син танысаң да, танымасаң да, ул үзгәрми. Таныган кеше ыта, чөнки ул моңа әзер була. Танымаган кеше ытыла. Аермасы инде аның менә шунда. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, иман китергән кешеләрне, Аллаһка ышанган кешеләрне хәтта ышанучы дип кенә әйтмиләр шулай бит. Хакыйкатьне танучы кешеләр алар. Ничек бар, менә шулай таныганнар. Менә шуңа күрә дә без дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең бар икәнен белгәч, аңа иман китергәч, җәннәт җәһәннәмнең нәрсә икәнен белгәч, әлбәттә инде ниндидер гыйбадәт кылырга тиешбез, нәрсәдер эшләргә тиешбез. Ләкин Аллаһ Тәгалә безне сыный. Изгелек кылган вакытта да бу изгелекне эшләргә мөмкин төрле әйберләр өчен. Эшләргә мөмкин Аллаһ ризалыгы өчен. Эшләргә мөмкин ниндидер дөньядан файда өмет итеп. Чөнки ураза тоткан кешегә файдасы да бар бит әле. Ябыга, сәламәтләнә. Садака, закат биргән кешегә Аллаһ Тәгалә дәрәҗә ихтирам бирә. Әмма инде савап булмаска мөмкин, әгәр дә булар Аллаһ ризалыгы өчен булмаса. Шуңа күрә һәр даим без шушы ниятләребезне яңартып торырга тиешбез. Гамәлләр кабул була ике очракта гына. Беренчесе ихлас булса Аллаһ ризалыгы өчен, икенчесе шәригатькә туры килсә. Кай вакытта кеше гынаһ кыла да, ниятем изге иде ди. Бу изгелектән китми. Әгәр дә ул эшнең башында ук ята икән инде гынаһ, шәригатькә каршылык, ул изгелектән китә алмый. Изгелек була алмый берничек тә. Син аны берничек тә аклый алмыйсың изге ниятләр белән. Ул хата булырга мөмкин, синең кылган шушы эшең, әмма хата өчен савап юк. Ләкин ул изгелек була алмый. Шуңа күрә дә иң беренче чиратта изгелек булсын өчен Аллаһ Тәгалә хуплаган, Аллаһ Тәгалә яраткан гамәл булырга тиеш ул. Һәм аннан соң әлбәттә инде безнең ниятебез, ихласлылыгыбыз, бу гамәлләребез Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш икән. Аллаһ Тәгалә безгә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, фаъбудиллаһа мухлиса лаһуд-дин. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыл, ихлас ит һәм динеңне аңа багышла ди. Әлә лиллаһи-д-динул халис. Барыбер Аллаһ Тәгалә генә кабул итә, Аллаһ Тәгалә ихлас динне генә кабул итә ди. Нәрсә соң ул дин, мөхтәрәм кардәшләр? Бу очракта дин шулай бит, ул тормыш юлы. Динне менә әйтәләр инде, әле бер көнне бер видео карап утырам, Иран турында видео. Иранга төрле кеше төрлечә карарга мөмкин.
Болай дейләр, Иранда да хатын кызларны кыйныйлар, җәберлиләр, идән чыгармыйлар, тегесе монсы, аларны укытмыйлар, алар надан. Шундый видео. Ничәдер 1-2 минутлык кына инде. Итегендә комментарий китте инде. Фанатиклар, мөселманнар, дин начар әйбер, дин булган җирдә белем юк, наданлык, тегесе монсы. Һәм язылган дин кеше белән идарә итәр өчен уйлап чыгарылган әйбер дигән. Мин дә комментарий яздым, мин түзмәдем. Шулай бит. Статистика буенча Иранда уку йортларында укыган укучыларның һәм студентларның 60% хатын-кыз. Рәсми статистика. Бу ООН тарафыннан расланган әйбер, алар үзләре уйлап чыгарган әйбер түгел. Бу видеода язалар хатын-кызлар укымый да надан дип шулай бит инде. Әйтәм, шушы статистиканы менә шулай әйтәм. Сезнең белән идарә итәр өчен комментарийда язам. Дин кирәкми әйтәм, менә шушы бер видеода җитәсез наданнарга. Сезнең белән идарә итәр өчен целый бер дин уйлап табарга кирәкми. Шушы бер видео җитә, 1 минутлык. Һәм сез дин турында, дәүләт турында, андагы режим турында нәтиҗә чыгардыгыз инде. Сезгә дин дә кирәкми идарә итәргә, Алла да кирәкми, сезгә менә шушы бер видео җитә сарыкларга. Менә бүгенге көндә динне гаеплиләр, кеше белән идарә итәргә уйлап чыгарган әйбер дип. Кеше белән идарә итмәс өчен нәрсә барсың? Бөтен нәрсә идарә итә кеше белән. Конституциядә кеше белән идарә итә, Уголовный кодекста кеше белән идарә итә, урандагы мискин светофорда кеше белән идарә итә. Җансыз светофорда кеше белән идарә итә, син аны тыңламыйча кара әле. Бәреп китә сине машина, буйсынмыйча кара әле. Монда бит эш идарә итүдә итмәүдә түгел. Эш кем синең белән идарә итә? Акыллымы, юләрме? Эш шуннан тора. Ул идарә итүче кемгә файда тели, сиңамы, үзенәме? Менә шунда эш. Идарә ителәбез без бөтенебез дә. Без үзебездә идарә итәбез балаларыбыз белән. Әгәр дә син идарә иткәнне яратмасаң, балаларың белән идарә итмә. Йокласыннар туйганчы. Астына сисеннәр, гашука өйрәтмә. Чипсы яшасыннар, көне буе шоколад ашасыннар. Ник син алар белән идарә итәсең? Юындырма син аларны юынаслары килми. Урамга чыкканда киендермә, киенәсләре килми бит аларның. Идарә итмә. Яшәсеннәр, ничек териләр шулай. Ул балаң синең күпмегә җитә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, кешеләрнең ни дәрәҗәдә ахмаклык белән уйлаулары. Шуңа күрә дин дигән нәрсә ул тормыш юлы. Һәм ул тормыш юлын Аллаһ Тәгаләгә багышласаң гына Аллаһ Тәгалә кабул итә аны. Әгәр тормыш юлын син Аллаһ Тәгаләгә багышламасаң, барбер идарә ителәсең, барбер ниндер кануннар белән яшисең, әмма ул Аллаһ ризалыгы өчен түгел, Аллаһ Тәгалә өчен түгел ул. Үзең өчен анда, тагын кем өчендер шулай бит инде. Моны Аллаһ Тәгалә кабул итми. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим, иннад-дина индаллаһил ислам" ди. Аллаһ Тәгалә каршында бер генә дин бар, ул ислам ди. Ул теге башка диннәрне юкка чыгарып ташлый дигән сүз түгел. Бер Закир Наик та шундый кызык кына әйтте: "Сез ишәп мөселмансың" дигәч, бары тик Коръәндә генә язылган ислам диненең хак икәне ди. Бүтән бер кая язылмаган. Мәсәлән, Библиядә юк христиан дине хаклык дигән сүз ди. Торада юк ди, иудаизм иң дөрес дин дигән ди. Бары тик Коръәндә генә бар ди, ислам иң дөрес дигән сүз ди. Шуңа күрә мин ислам кабул иттем ди. Аллаһ Тәгалә әйтә ди, иң хак дин ислам ди, бетте. Бүтән бер изге китапта да андый сүз юк ди. Индусларда да юк ди. Берсендә дә юк ди. Алар берсе дә әйтмиләр ди. Безнең Аллаһның китапларында язылмаган ул ди. Бездә язылган ди. Иннад-дина индаллаһил ислам дигән сүз Аллаһ Тәгалә каршында бер генә юл ислам дигән сүз. Ул мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләне тану юлы дигән сүз. Ислам бит ул тәрҗемә ителми, теге менә мөселманнарның дине дип кенә. Ислам дине ул Аллаһ Тәгаләгә буйсынган юл. Тормышыңны Аллаһ Тәгаләгә буйсындырсаң, син мөселман. Шуңа күрә без әйтәбез, Ибраһим галәйһиссәламда мөселман, Исмагыйль галәйһиссәламда, Исхак галәйһиссәламда, Сөләйман галәйһиссәлам, Дауд галәйһиссәлам, Гайса галәйһиссәламда мөселман дибез без шуңа күрә. Алар тормышларын Аллаһ Тәгаләгә буйсындырганнар.
Шуңа күрә аларны мөселман дибез, шуңа күрә аларның тормышлары кабул. Аллаһ Тәгалә каршында. Диннәре кабул һәм Аллаһ Тәгалә аларны әҗер саваплый. Максатыбыз шул, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы ислам дине белән яшәп, Аллаһ Тәгаләгә буйсынып, ихлас гомеребезне аңа багышлау. Без динебезне белән уйнамыйбыз, шаярмыйбыз. Безнең динебездә язылган икән нәрсәдә без аны кабул итәбез. Шаса, шамаса да. Аллаһ Тәгаләнең кануннары шундый. Кешеләр әзрәк айрасылары килә, былай, тегеләй дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында да теге Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең битендә 11 хатыны булган. Бу битне кызларга ашамый. Шулай бит. Кайбер хәзрәтләр дә кызларга ашарга тырышалар. Алай дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә бер генә хатыны булган, Хәдичәне генә яраткан ул дип аннан соң сөйлиләр шулай. Безгә дә бер генә хатын булса әйбәтрәк диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм иләнгән вакытта иләнгән карт хатыннарга, тыл хатыннарга иләнгән. Икенче хатын, өченче хатын аласыгыз килсә, картны, тылны алыгыз дип безгә шулай. Кемнең карт хатын аласы килсен инде, диме? Ул бит инде фактически ул хатын алма дигән сүз бит инде, шулай бит. Кемнең карт хатын аласы килсен инде? Кет бит инде ул. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыннарын карасаң, аның айрылган һәм тыл хатыннардан ничә яшь булган? Аларның берсе дә аннан улы булмаган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенә 55-60 яшь була иләнгән вакытта. Улы яшьтә бит инде, шулай бит. Аның тыл һәм айрылган хатыннарына ничә яшь була? 17, 20, 30. Бу улы хатынмы? Бу карт хатынмы? Тыл дигән сүз ул 80 яшьлек әби дигән сүз түгел. Ягъни менә шулай итеп динне үз файдаларына үзгәртергә тырышалар. Юк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм иләнгән, яратып иләнгән, яшьләрне дә алган, үз яшендәгеләре дә, аннан әзрәк яшьрәкләре дә булган. Булган ул, нишетәсең аны? Син ашаса да, шамаса да. Син аның белән уйнама, шаярма. Үзеңгә җайлаштырма син аны. Шуңа күрә дә менә шушы динебез Аллаһ ризалыгы өчен булган динебез, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ ризалыгы кая күренә безнең? Әлбәттә инде нияттән, безнең ният күренми ул. Әмма Аллаһ ризалыгы өчен дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, күренә бер-беребезгә булган мөнәсәбәттә. Мәсәлән, Аллаһ ризалыгы өчен син гафу итә беләсеңме? Яратмыйсың син берәр кешене, шулай бит. Син аны гафу итә аласыңмы? Монда хәзер килеп кушыла синең нәфесең, синең принципларың һәм Аллаһның ризалыгы. Җиңә аласыңмы син үзеңне? Ул җайлы Аллаһ ризалыгы өчен дип төнлә торып намаз уку, җайлырак ул, валлаһи. Кешене гафу итүгә караганда. Син садака бирдең дә, кеше күрмәгәндә шулай бит. Менә мин Аллаһ ризалыгы өчен изгелекләр эшләдем дип йөрисең. Әмма Аллаһ ризалыгы өчен син берәрсен гафу итә аласыңмы? Библиядә дә бар андый сүзләр. Гайса алейһиссәламның сүзләре. Ул әйтә, дошманнарга каршы дошман булуны дошманнар үзләре дә эшли ди. Әмма дошманнарга каршы дус булуны бары тик яхшы кеше генә эшли ала ди. Начарлык белән җавап бирү ул авыр әйбер түгел. Без бит аны гаделлек дибез. Әмма начарлыкка яхшылык белән җавап бирү, мөхтәрәм кардәшләр, менә бусы дин, монысы Аллаһ ризалыгы. Син ярдәм итә аласыңмы кешегә? Әгәр дә ул сиңа начарлык кылап торса. Әле син аның белән араны эзәсең дә, 3 хәрефкә җибәрәсең дә, шуның белән онытасыңмы? Шул кирәк сиңа ди. Менә шунда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы күренә. Чөнки син монда бу кешедән бер нәрсә өмет итмисең, бу кешедән бер нәрсә теләмисең. Синең максатың бары тик Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы гына. Абу Бакр радиллаһу анһуның кызы Гайша анабызга каршы сүз чыгаралар. Беләсез шулай бит. Яла ягалар. Ул имеш үзенең иренә хыянат иткән. Аның ире Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бик авыр була Гайша анабызга. Менә уйлап карагыз әле. Бөтенесе кырын карап йөри аңа. Хәтта аның дөрес булмаганы гына ышанмаган кешеләр дә бар кырын карап йөриләр. Бөтен дөнья сиңа дошман кебек. Шундый хәл.
Һәм дә инде бу сүзне чыгаручы кеше була Мистах дигән бер Әбу Бакр радиллаһу анһуның туганы. Туганы, аның якын кешесе. Һәм Әбу Бакр әйтә радиллаһу анһу, бүтән мин аңа ярдәм итмим ди. Әбу Бакр аңа ярдәм итеп торган була, акча биреп тора ай сайын. Ул фәкыйрь була, аңа ярдәм итеп тора ай сайын, акча биреп тора. Тормышында. Әзрәк шулай ярдәм булсын. Һәм ул аңа әйтә, мин аңа ярдәм итмим ди. Мин ярдәм итәм ди, ул миңа начарлык эшли ди. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә Әбу Бакр радиллаһу анһуга әйтә, изгелегеңне калдырма ди, сиңа начарлык кылсалар да ди. Әбу Бакр радиллаһу анһу шуннан соң хатасын таный да, ярдәм итүен дәвам итә, әле арттыра да ярдәмен. Ягъни сиңа начарлык кылсалар да, син ярдәмеңне ташлама. Ни өчен? Чөнки бу ярдәм аңа түгел. Бу ярдәм Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә. Син бит аңа ярдәм итәсең, аннан яхшылык өмет итеп түгел. Әгәр дә сез берәр кешегә ярдәм итсәгез, яхшылык эшләсәгез һәм аннан нәрсәдер өмет итсәгез, ул сезгә бер вакытта да аны кайтарып бирә алмаячак, сез өмет иткән әйберне. Кайчан да булса ул сезнең күңелегезне төшерәчәк. Әгәр дә мәсәлән сез бер кешегә ярдәм итеп торасыз икән, әмма ул сезнең яныгыздан барганда уйланып китеп, мәсәлән сезне күрмичә, сәлам бирмичә китсә, сезнең күңелегез шунда ук суына. Мин моңа ярдәм итәм, ул миңа сәлам дә бирмәде дисең. Менә шушы ярдәм итеп, аннан нәрсәдер өмет итү, димәк инде синең ихласлыгың юк дигән сүз. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, безнең ихласлыгыбыз ул күренә намазларда, уразаларда гына түгел. Менә шушы үзара булган мөнәсәбәтләрдә. Күз йома аласыңмы син, күтәрә аласыңмы син шулай бит, гафу итә аласыңмы, ярдәм итә аласыңмы? Менә шунда күренә инде синең ихласлыгың, Аллаһ ризалыгы өчен кылган гамәлең. Менә шуларны мөхтәрәм кардәшләр безгә шулай истә торырга кирәк. Иншаллах русчада сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим об искренности. Об искренности можно говорить часами, разбирать, что такое искренность, что такое, что она означает, да, и так далее, и так далее. Что она означает словесно, что она означает смысленно, в смысле там разбирать. И вы многие уже знаете, искренность – это чистота, чистота сердца, где в сердце у тебя есть только одно намерение ради Аллаха, больше ничего нет. Поэтому слово «ихлас» или слово «халласа», например, означает «очищать». То есть берешь, например, вы знаете, да, золото как добывают? Золото в чистом виде практически не бывает. Золото, когда добывают, его надо очищать от примесей. Чтобы добиться 999 пробы, его надо очищать. И вот когда очищаешь уже от этих всего, остается чистое золото, настоящее. И то же самое с нашим сердцем. Надо очищать все из нашего сердца, что не относится к Аллаху Субханаху ва Тааля. Иначе искренности не будет. Что бы ты ни делал или говорил, это должно быть ради Аллаха Субханаху ва Тааля. И с этим связано наше намерение. Но это, конечно, требует труда определенного, требует старания, естественно, постоянной работы над собой. Также любое деяние, оно принимается только если оно искреннее, только если ради Аллаха. Аллах Тааля другого не принимает. Аллах Тааля не терпит, когда примешивается что-то чужеродное. Поэтому Аллах Тааля и говорит: я прощаю все грехи, кроме ширка. А что такое ширк? Ширк – это не отказ от Аллаха. Это предавать ему сотоварищей, то есть таких же божеств. Ты же от Аллаха не отказываешься. Это предавать сотоварищей. Аллах Тааля не терпит, когда есть конкуренты. Недостойные конкуренты. Которые такими не являются на самом деле. А ты лжешь, приписываешь им вот эти качества божественные. То же самое дела, когда ты делаешь дела определенные, и у тебя там есть еще какое-то намерение мирское. Например, ты какому-то чиновнику делаешь подарок. Говоришь: он мой друг, хороший человек, там, да, вот подарок хочу ему сделать, подарить ему последний iPhone. Чисто ради Аллаха. Вот только ради Аллаха. У меня нет других намерений. Только ради Аллаха. Ну ты хазряту подари iPhone.
если хочешь ради Аллаха. Потому что Хазрат тебе ничем не ответит, ничем не может ответить тебе Хазрат. Он тебе тендер он тебе не поможет выиграть. Он тебе документы нужные не подпишет, да? Даже в рай он тебя не сможет по черному ходу завести. Вот это будет только ради Аллаха. Чисто ради Аллаха будет. Почему же ты даешь его чиновнику, а не Хазрату? Что ж ты себя обманываешь-то? Этот подарок не ради Аллаха. В этом подарке есть еще другой смысл. Ты ожидаешь блага от этого человека. Ты ожидаешь от него еще пользу какую-то. Поэтому, когда делаются дела только ради Аллаха, там нет других каких-то примесей, намерений или желаний. И сколько у нас таких дел на самом деле, которые сделаны ради Аллаха? Их бывает очень-очень мало. Но истинно, когда вот как испытываются дела, да, ради Аллаха или не ради Аллаха. Когда ты действительно помогаешь кому-то, не ожидая от него какой-либо пользы. Вот это чисто ради Аллаха. Однажды Абу Бакр, ради Аллаху анху, стоял на улице. Ждал одного человека в жаре. На жаре стоит. И тут рядом люди ему говорят: зачем ты стоишь на жаре, да? Он говорит: жду. Кое-чего жду. А почему-то ты не будешь стоять в тени вот этого дома. Вот дом стоит там. Стань в тени этого дома. Это же, зачем на жаре-то стоять, да? Это другу понятно. Вот если мы стоим на улице, дерево есть, под дерево встанем, да, чтобы укрыться. Он говорит: хозяин этого дома должен мне денег. Если я стану в тени его дома, я боюсь, что я воспользуюсь вот этим своим положением и начну получать выгоду от того, что дал ему деньги. Вы представляете? Чтобы не получать выгоду, ребятам, да, или не ожидать от этого человека, от твоих добродеяний какую-то пользу мирскую, он даже в тени этого дома не стоит, чтобы свое намерение не портить. Мы же можем, например, иногда вот кому-то денег даем, а потом говорим: ты можешь мне помочь, вот, например, вот это, да? Недавно тоже был ролик, один хазрят рассказывал. Например, вы кому-то помогаете, а он вам говорит: ну ладно, я угощу тебя чашечкой кофе, говорит. Вот, например, одолжили кому-то денег, он говорит: я тебя угощу чашечкой кофе. Ты говоришь: ну ладно. Это тоже, говорит, ребя. Это тоже, говорит, ребя. Ну что это такое, да, чашечка кофе? Даже стоять в тени этого дома, это уже польза идет. А кофе это же еще больше. Поэтому, когда ты помогаешь, то есть ты не ожидаешь никакой пользы от этого человека. Абсолютно. Ни на что не надеешься. Только ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому вот в этой помощи друг другу в отношениях проявляется наша искренность. Можешь ли ты помочь кому-то безвозмездно, потратить время, например, там, да, или еще что-то? Сможешь ли ты это сделать? Поэтому в Коране очень много мест и в хадисах, где говорится о помощи друг другу. Например, пророк саллаллаху алейхи говорит: Аллах не перестает помогать человеку, который помогает своему брату-мусульманину. Почему Аллах Тааля этому человеку помогает? Потому что он помогает кому-то другому ради Аллаха. Не ожидает пользы от него, ничего не надо. Он свои дела оставил, забросил и помогает теперь кому-то другому. Беспокойство друг о друге – это проявление искренности. Вот вы чувствуете помощь мусульман в своей жизни? Альхамдулилля, дай Аллах, что с вами ничего не произошло. Альхамдулилля. Чувствуете ли вы эту помощь? Вот вы заболели, сколько человек вам позвонили? Сколько человек узнали о вашем состоянии? Сколько человек приехали к вам в больницу, например? Да, если вы заболели. Все ли это сделали? Вам понадобились какие-то деньги, например, помощь. Кто вам пришел, оказал помощь? Оказали ли?
Сейчас мусульмане много таких, то есть они не чувствуют плечо братское в жизненных ситуациях. А почему? Потому что вот эта вот искренность на самом деле отсутствует. Мы говорим про искренность в намазах там, и так далее, в каких-то поклонениях. А то, что проявление искренности – это именно вот взаимоотношения, мы про это забываем. Что происходит сейчас даже в мировой политике, да, с мусульманами? Вот возьмем Палестину, сейчас уже Ливан, сейчас уже Сирия. Этот конфликт уже превратился в Третью мировую войну. Что такое Третья мировая война? Когда две страны воюют и присоединяется третья, это уже называется Третья мировая война. Понимаете? Сейчас просто не хотят это сказать, озвучить. Боятся этого слова, потому что помним еще, что такое Вторая мировая, сколько горя и страданий принесло. Но тем не менее, чувствуем ли мы вот это вот переживание за мусульман? Вы представляете, миллионы мусульман сейчас в Ливане, например, вынуждены переселиться, оставить свои дома. Туда заходят враги, топчут игрушки детей, роются в их шкафах, в нижнем белье их жен. Как вот чувствуете ли вы, что с вами такое происходит? Если этого нет, этого чувства, значит искренности нет. Значит, мы не едины, значит, не ради Аллаха. А почему мы должны это чувствовать? Потому что Аллах Тааля любит каждого верующего. И, соответственно, когда Аллах Тааля любит каждого верующего, мы должны любить тех, кого любит Аллах Тааля. И быть единым с Ним, сердцем, телом, душой. Это ради Аллаха, потому что кем бы он ни был. Это твое отражение. Если ты думаешь, что он плохой, ты тоже плохой. Если ты думаешь, что он не заслуживает этого чего-то, значит, ты тоже не заслуживаешь. Поэтому Пророк ﷺ говорит: «Ман ля ярхам ля юрхам». Кто не оказывает милость, тому не оказывают милость. Потому что люди, они в принципе это одинаковые. Просто если ты говоришь, что он грешен на 50% какими-то грехами, ты тоже грешен на 50%, только другими грехами. Различие только в этом: да, ты не воруешь, но ты зина делаешь. У вас грехи могут быть просто разные, и все. Да, он зина делает, но ты не воруешь и не зина делаешь, но ты гайбет говоришь, который хуже, чем зина. То есть разница здесь вот в этом только может заключаться. Поэтому, когда мы отказываемся друг от друга или помогать друг другу отказываемся, мы превращаемся в шайтана, который оценивает человека по внешнему виду. По внешнему виду оценивает. Это шайтанская оценка. Оценка верующего человека – это ради Аллаха. И также даже в наших семьях то же самое. Вот ради Аллаха ты можешь жить с женой, а жена может жить ради Аллаха с мужем. Очень часто, когда жены жалуются на мужей, мужья на жен, причины бытовые. Вот это вот бытовые причины ради Аллаха, это может стереть. Может ли ради Аллаха, терпение ради Аллаха стереть вот эти вот проблемы бытовые? Может, если у тебя есть искренность ради Аллаха. А ведь приходят люди и начинают жаловаться, просто на ерунду. Просто на какую-то ерунду жалуются, понимаете? Там нет такого, что муж ушел и пропал. Его нет уже 5 лет, и она теперь хочет с ним развестись, потому что, не знаю, она в подвешенном состоянии. Таких проблем нет. Там есть проблемы, цветы не дает. Цветы не дает, проблемы есть там. В ресторан не водит. Он с друзьями ходит, а я вот дома сижу. Там проблема. Или его проблема. Я ее не люблю. Это его проблема, да? Он говорит: просто чувства остыли. А где же твоя милость? Где твое терпение ради Аллаха? Тяжело тебе это перетерпеть. Поэтому в этих взаимоотношениях как раз твоя искренность и проявляется. Сейчас мусульмане могут рядами стоять на утреннем намазе. Алхамдулилля.
могут на тахаджуд вставать, альхамдулилля, могут большие деньги пожертвования делать на мечети там и так далее, альхамдулилля. Это очень радостно. Но теперь надо проявлять искренность уже более глубоко. Даже это более глубоко, я бы сказал, когда искренность касается взаимоотношений. Когда тебе человек не нравится, но ты ради Аллаха терпишь, разговариваешь с ним. Когда тебе хочется кого-то отругать, но ты закрываешь на это глаза ради Аллаха, оказываешь милость, милосердие. И это вот, дорогие друзья, как раз и есть искренность. И мы ждем награду друг от друга, мы ищем награду друг в друге. Мы не просто потребительски смотрим с мирских позиций, мы смотрим еще с духовных позиций. Вот какую для себя пользу в ахирате я могу извлечь, например, от своих друзей или от дружбы. Не в мирском плане, а уже немножко другой уровень, да, духовный план. Ради Аллаха что я могу сделать? Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, же говорит, что в каждой жизни обладателей печени есть награда. То есть оказывание милости, хорошего отношения любому живому существу, за это будет награда. Вот, например, там дома у вас муха бьется в стекло. Что можно сделать? Убить, конечно, можно, да? А можно открыть окно и выпустить муху. Аллах Тааля обязательно наградит за это. Потому что ваша цель была не убить, а отпустить. Аллах Тааля обязательно наградит. Понимаете? Вы думаете, ну что это за ерунда какая-то, да, муха какая-то. Аллах Тааля даст награду. Потому что это живое существо. И так со всем. И с животными и так далее. И с людьми тем более. Потому что есть хадис, что для Аллаха лучше, когда разрушат Каабу, чем убьют одного верующего человека. Жизнь человека ценнее перед Аллахом, чем Кааба. Представляете? Жизнь одного человека ценнее всего в этом мире. Кааба самый дорогой, что есть в этом мире. Значит, ценнее всего в этом мире. И ты оказываешь милость творению Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот это и есть искренность, которую ты делаешь именно ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Конечно, можно долго говорить, но нужно остановиться, время идет. Я сейчас уже чувствую, что после намаза вы ко мне придете и начнете просить денег ради Аллаха. Мол, ты рассказал нам сейчас, да? Давай, докажи, что ты, да, можешь помогать ради Аллаха. Да, одолжи мне денег, одолжи мне это, одолжи мне то, найди мне жену и так далее и тому подобное. Это я вам рассказал не для того, чтобы вы манипулировали, а для того, чтобы сами пробудили в себе вот эти вот желания. А то, когда человек слышит какой-то закон Аллаха или какое-то правило, человек обычно что делает? Начинает применять его к другим, не к себе. Не к себе начинает применять, да? Ну, грубо говоря, когда вот, например, я расскажу хадис про тюбетейку, да? Он тюбетейку не оденет, он начнет ходить. У тебя почему нет тюбетейки? У тебя почему нет? У тебя почему нет? Если я расскажу там вагаз про бороду, он начнет ходить. Где у тебя борода? Где у тебя борода? Где у тебя борода? То есть он не отрастит у себя бороду. Он, как маркер, да, начинает другим это говорить. Все обращения в Коране, в хадисах, это к тебе лично. Это обращение, чтобы ты сам себя менял. И если каждый сам себя будет менять, то замечания друг другу делать не надо. Поэтому вот это обращение каждому из нас, в том числе и мне самому себе. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.